Бисмиллах, альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Ассаламу алейкум, қадірлі дуслар. Күтіп алған Рамазан айы келді де, мына ол сезілмеше өтіп бара һәм яна юлға шығырға жиына. Ай дәуірінде Рамазан айы Аллахы Тағаладан алып келген зор бүләкләрне таратып келсе, бүгін де ол Аллахы Тағала хuzurына қайтқанда біздің ай бойы қылған ихлас ғибадәтләребезне, тырышлыкларыбызны үз қапшықларына тутырып кетер деген үмітте қалабыз. Мына ғайыт та келіп жетті. Ғайыт күнінің шатлығы нәрседесің. Біріншіден, Аллахы Тағала бізге бір айға күндіз ризық һәм ішімлік ишекләрен ябып тұрды. Һәм Рамазанның күндізінде ашау ішу харам болды. Ғайыт күнні ол ишекләр яңадан ашыла. Һәм шуңа күрә дә ғайыт көнне ураза тоту ярамый, тыела, чөнки ул көнне ураза тотырга түгел, бәлки ашарга, эчәргә кирәк. Бер-беребезне сыйларга, кунакка йөрү хәерле булып тора. Икенчедән, бәйрәм алдыннан адам баласы зур сынау һәм мәшәкатьләр аша үтә. Чөнки ғайытны бәйрәм итер алдыннан без ай буе үзебезнең нәфесләребезне мәхрум итеп, тыйып тұрдық нәрсәдән, ашау ва ішудән, телләребезне ғайбәтләрдән, ялганнардан сакладык, кешеләр белән әрләшүдән ерак тұрдық, үзебезнең әхлаксызлыгыбыз белән көрәштек. Шуңа күрә бер ай буе шушы зур көрәш алып барганнан соң, Рамазан ғайыты ул үзенчә бер ничектер җиңү көне булып тора. Әлбәттә, безнең илебездә һәм безнең илдә генә түгел, җиңү көне, җиңү бәйрәме ул айрым бер көн булып килә. Ләкин монда сүз дошманнарны җиңү түгел, үзеңне, үзеңнең нәфесеңне, үзеңнең мин-минлегеңне җиңеп, йөгәнләп һәм соңыннан шуны бәйрәм итү килә. Әлбәттә, бабаларыбыз, әбиләребез Аллаһның рәхмәтендә булсыннар, алар Берлинга кадәр барып җиңүне алып кайттылар. Ләкин ни кызганыч, без күрәбез, шуларның оныклары бүген без үз нәфесләребезгә кыл булып, аракы сырадан, наркотиктан тыела алмыйбыз. Бүген күпме кешеләр дөнья малы, дөнья дәрәҗәсе дип намусларын, вижданнарын саталар, хәтта якын туганнарыннан да ваз кичеп, аларга хыянат итәләр. Шуңа күрә менә бу бәйрәмнең алдыннан үткән сынау, менә шушы мин-минеңне җиңә алу, ул безгә бәйрәм көнне чыннан да шатланырга, чыннан да бәйрәм итәргә бер зур сәбәп булып тора. Раббим Аллаһ безгә һәр вакыт үзебезнең нәфесебезне җиңеп, тышкы дошманнарны гына түгел, үз ишебездә утырган мин-минлегебезне йөгәнләп, үзебезнең иманыбызны, намусыбызны саклап яшәргә насип итсен. Киләсе ғайытләребез мубарак булсын. Аллаһ Тәгалә тоткан уразаларыбызны, кылган гыйбадәтләребезне кабуллардан кылсын.